Әйдә, әнием сөйләп җибәр әле безнең марафон отчетка. Ничек үтәчәк? Татарча бирәм. Әйдә, татарча. Безнең татарча аудиторияда бар бит. Үзебезчә булайык әле. Монда ватасындырат русча сөйләмәйек әле. Телне. Дуслар, безнең марафон бик уңайлы булачак. Ни өчен дигәндә, мин татарча сөйләмәйм икән. Алла! Менә ичмасам. Менә яңалык. Әйдә инде русча. Давайте. Әйдә. Друзья мои, марафон будет проходить в очень комфортном, удобном для вас формате. Во-первых, мы будем давать вам советы ежедневно. Будем следить за вашим питанием, за приемом. Сначала у нас будет 10 дней подготовка, чтобы запустить желчеотток, запустить работу кишечника, а потом мы перейдем к антипаразитарной программе. Она будет проходить в течение 16 дней, а далее мы уже поработаем более глубоко на клеточном уровне. Будем выводить токсины, а потом восстанавливать микробиом и восполнять организм витаминами и минералами, чтобы ваш организм начал работать слаженно и, самое главное, восстановился на полную силу. Так, ярайды. Татарча сөйләшә белгән кешеләр сөйләр. Так, безнең марафон 30 көн үтәчәк. Ул башланачак 1 июньдә. Хәзер безнең канал ачылды. Предстарт дигән марафонның. Нәрсә булачак? Без, конечно же, дiyeme, әлбәттә, без ашамлыкны беренче карыйчакбыз, нәрсә без ашыйчакбыз. Нәрсә ашау буенча мин сезне ул каналда алып барачакмын. Мин ничек үзем ашыйм, Чөнки мен гипертиреоз авыруын җиңдем. Булай гына әйткәндә, биологически активный добавкалар белән һәм ашау белән. Һәм безнең булачак нәрсә мин ашыйм, нинди продуктларны без рационнан алып атабыз. Мин сезгә бирәчәкмен анда берничә рецепт, тәмле десерт рецептлары бирәчәкмен. Дөрес, десертлар, чөнки күп кешенең сладкийга бик тяга. Вот как раз уберем тягу к сладкому, это очень важно сегодня. Уберем мусорную еду, но при этом будем питаться очень вкусно. Һәм безнең биологически активные добавкалар буенча әни сезне ул каналда сопровождать итәчәк инде, Бу бит татарча сөйләшә белгән кешенеке кебек булмады инде, бу татарча алырчы булды, ярар. Аңлыйсыз бит инде, Шуңа күрә 1 июньнән безнең башланачак марафон. Хәзер сез ключевое слово буенча комментарийларда языгыз ключевое слово, аның өчен видео астында постны укыгыз һәм сезгә киләчәк ссылка. Башлап җибәрәбез, бик күңелле булачак. Беренче поток безнең бушка, бу бик шундый яхшы условиялар инде, Сез моны күрмәсәгез, безнең янга килмәсәгез, сезнең бу төләүле булачак инде. Икенче потокка сез 100% киләчәксез инде. Чөнки бу безнең бик шәп марафон булачак. Көтеп калабыз сезне.